Ленин исемендәге мәдәният йортында Татарстан ветераннары арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш фестивале уздырылды. Тулырак Динә Нәҗметдинова язмасында. Әлеге фестиваль өлкән яшьтәге әби бабайларны 2012 елдан бирле иҗатка илһамландыра башлады. Бүген көндә Балкыш фестивале өлкәннәрне рухландыра, дәртләндерә һәм яшәү яме исти. Катнашучыларның сайланып алынган җырлары эчке халәтне күрсәтә, тамашачыларның күңел кыларын тибрәтә. Һәрбер башкарган җыр яки бию тамашачыны яшь чакларына алып кайта, баш аяк белән хатирәләргә чумдыра. Иң өлкән катнашучыга 90 яшь. Аңа карамастан фестивальдә бик теләп катнаша. Ел саен яңа костюм, җыр әзерли, тамашачыларны һәм жюри әгъзаларын иҗат җимешләре белән куандырып тора. Безнең татар композиторы Фәтхрахман Ахмадиевны хәзер бик әйбәт зурлыйлар, хөрмәт итәләр. Мин аны хөрмәт итеп Фәтхрахман Ахмадиевның җырын җырлыйм хәзер. Фәтхрахман белән без бик күп чыгышлар ясап җирдек ул исән вакытта. Әйтеп тормыйм инде зур Зәки Нурилар, ниләрне бөтен писательләр алдында выступать итеп җирдек бик күп җирләрдә. Фәтхрахман белән менә шул Фәтхрахман истәлегенә дип җәйнең матур аяз таңнарында дигән җырны җырлыйсым килә. Хатırınca kızgın bakıp isteyen, gülşeşikler, sınıp bitkenler, ak koyunlar, sinen kaydır yuva, sarı yapraklarını sipkenler. Фестиваль автор башкаручы Нәфис сүз, эстрада вокалы һәм башка номинацияларда оештырылды. Һәрбер башкаручы күңеленә хуш килгән иҗатын жюри әгъзаларына тәкъдим итте. Монда катнашучылар саны бик күп артты. Һәм лауреатлар саны артты. Ул безгә, конечно, өстәмә бер мәшәкатьләр тудыра. Аларның бит әле гала концертка чыгарасы килә. Әйеме, аларның бит әле бүләклисе дә килә. Әмма ләкин менә безнең 6-нчы фестивальдә 20-нчы елда барлыгы 174 лауреат булган иде. Менә хәзер инде әле бүгенге көнне санамыйча 263 или 264 уже лауреат бар безнең. Оларны кая менә чыгарып бетергә сәхнәгә. Аның күбесен чыгарып булмаячак инде. Без аларның лауреат алабыз. Әмма ләкин кайберләре сценага чыкмаска мөмкин инде. Аны башкача булмай. Чыкканнары инде, конечно, менә шул белгеле 29 апрельдә һәм майда 23 майда октябрь аенда алар сәхнәләрдә, Казан сәхнәләрендә үзләренең гала концертларын куячаклар. Менә үзенчәлек шунда ки, масштаб мәсьәле киң колачлы бу елгы фестиваль тагында киңрәк колаш алды. Гала концерт 29 апрель көнне филармония концертлар залында уздырылачак. Динә Нәҗметдинова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.